Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Урыс жыры бар бит балалар үшін. Поделись улыбкой своей, и она еще не раз тебе вернется. Ул елмаю хакында инде. Мен әйтәсе килә ул менә. Мәсәлән, яңа мин тордым да су сап әйтәм, әллә кофе, әллә чәй алыйм. Ике бәләкәй сабыйлар килде дә, ике кыз. Күлешәләр, нәрсә алырга белмиләр, сайлыйлар. Мин инде сабырлык белән карап торам аларны көтеп. Алар тигене сайлаган була, моны сайлаган була. Шунасын нәрсәдер дип качып киттеләр. Мен әйтәм, вакыты үтә бит, алмыйсызмы? Бездә не барысы 5 сум бар ди. Үзләр көләләр. Мен әйтәм, ярый алайса. И үзем әйтәм, уйлап торам, кая мин әле ни алыйм әле үземә. Аларга да бер юлы алыйм. Карадым да анда. Нәрсә дигән алар? Оныттым инде шул бер ичемлек. Инде шунда үземнекенә кертәм дә дип маташтым. Әллә кара чәй эчәргә, әллә яшел чәй эчәргә, әллә кофе эчәргә. Мен әйтәм, 50 сумлык юньле кофе булмый инде. Чәйләр дә алар. Менә яңа булдым, Бахор дигәнме? Кафеда, хатта ресторан кебек. Анда инде мясо по-казахски дигән итне жәлләмәгәннәр, шурпасы да яхшы. Анда шурпа дип сораган, анда да итне жәлләмәгәннәр, күп дип салганнар. Тегесе 200 сум, монысы 200 сум. Инде мен аны теге бер кафе бар, аны ашхана, татарлар эшләгәч, татарныкы дип атап йөрткән булам. Анда 195 сум кичкенә генә харчо дигән бер савыт, кичкенә менә ничек диргә 2 сумлыкмы? 2 сум бар бит. 2 сум шундый 2 сумнан да күбрәк түгел инде. Шундый 2 әллә 1 харчо дигән шуны алган ит кисәге кичкенә генә 200 сумга. Монда 195, анда менә шулай. Шуңа күрә мен шуны ашадым да инде. Аларның шу сусагач монда мен әйтәм, бер нәрсә эчим әле. Анда татар ашханасында чәй пакеттан тәмсез, таджикның базарда мәсәлән чайханасында бик тәмле, мен танышлар да әйтте, туганнар да әйтте, бик тәмле чәйләре дигәндә ди. Савытка саласың да кашык белән. Мен ул реклама эшләмим, билай гына сөйлим инде. Шуны әйтәсе килә. Шуңа күрә мен әйтәм, яр үзем алмыйм. Булар өметләнде бит инде 2 сабый. Мен әйтәм, аларга алыйм. Булмады, шунасын мен әйтәм, яри. Алдым да инде акчасын төрттем аларга. Садака булсын әйтәм. Киттем. Үзем урамда китеп барам. Искә төште нәрсә? Теге башта ул теге фикер тумый, хәтергә килми. Сизеп торасың ул менә шушылай эшләргә кирәк инде. Чөнки менә балачакта мин исемдә кинога барырга кирәк, 5 тиен җитми. Мин инде аптырагач, анда бездә абыйларым да бар инде, энем дә бар. Алар инде бөтен булган тиреләрне, нәрсәләрне теге скорняк дип әйтәләрме, татар килә бит авылга. Аны хатта сөйләгәннәр, елек бер чуваш малай да сөйләде. Менә ди, безгә нәрсә жвачканы, нәрсә дибез? Сагыз бирәләр иде безгә ди. Без ди шул теге чүпрәк, сөяк тапшырсак, шуны бирәдер иде хатта ди. Инде теге шарикларда инде ләккән инде бала чагаларга. Монда мин инде акча бирсәм, әйтәм, кинога бармын, балалар киносына дип өметләнеп. Инде тапкан бер кәҗә бәтиенең тиресен шул апардым. Ул район үзәгеннән мәллә килеп, татар гел итеп килеп китә икән. Анда бездә бер Шәйхәттәр бабай дигән бар, шунда күршедә генә. Шуның йортында, ул сарайында кабул итәдер. Шул мин алдым да кичкенә шул кәҗә бәтиен тиресен алып килеп тапшырын дисәм, ул карады да нәрсәдер ошамады, әллә тишек, әйтәләр бит, некондиционный дип. Шуңа күрә ул тотты да кире бирде. Мин кайгырмасын дип 10 тиен биреп җибәрде. 2 тапкыр кинога барырга була.
Менә инде шатлыкларымны белсәгез инде ничек шатланып киткәнем. Шуның өчен искә төшә дә ул менә. Искә төшә. Мәсәлән, шундый. Ул теге кайсы вакытта хатта безнең өй янында тукталышта килә дә бер әнисе белән бер сабый. Кышкырыша, менә шушыны ал әле, менә шушыны ал ди. Анасы алмый, синдә андый инде машиналар җитәрлек нәрсәнсә. Мен инде кайсы вакытта шыдай алмыйм да әйтәм, алыгыз, мин акчасы түлим, анда әллә нәрсә түгел инде. Шул. Ул адәм баласы кичкенә чагында анарга айырмасы юк мәллә, менә юк дисәләр, ул кайгыра. Менә мин Одессада турып, абыемның кызының кызы bu vaqtda 6 yaşdayı. Әнисе татар, атасы инде шул, әллә яһуд bir яктан поляк инде шул. Шуны урамда китеп барабыз. 100 метр узада кычкыра, дядя купи дип. Менә инде бу артык өйрәнеп биткән инде ул теге бер үзе генә булгач ул. Azraq kışkırsam alıp verirlerdi. Менә biz şol nide dәле oturduk şol Bahor kafeda meselen әйе. Анда şıpçıklar hatta kelip üstölge oturup kışkıra başlarlar. Aşarga bir mine, aşarga bir dip talep iteler менә kişiden. Анда indi kurdum менә min işinde meselen oturalar toklanıp kişiler. Tışta bik sirek kişi otura. Ул кыш көне бигрәк тә анда тышта бер кеше утырмый. Аны бит менә күрдем мин анда, хатта тахаратханада бар, мәсәлән, анда бар, намаз укый торган җирдә бар. Минчә бит менә ул шунда иписен алып кушларны күргән, шуларга чыгарып ташласа, нихәтле савап булыр үзенә, мәсәлән. Безне мәсәлән, әни мәрхүм рөхшәт булсын, каникулга кайтасың да, юлга чыгарга кирәк. Балам ди, менә бу сыныкны этләргә чыгарып бирәл ди, менә юлга ди. Алар сиңа теләп торырлар ди, уңышлы юлны, хәерле юл теләп торырлар ди. Сессия узгач кайтадырым. Әни мәрхүм әллә бирәдер акча, әллә үземнекен мин бирәләр бирдер. Тимер бер сумлыкны бирә дә, ул вакытта Ленин төшергән. Балам менә шушларга кертеп бирди, әбиләргә садака ди. Шуларга кертеп бирәсең, алар дуа кылалар. Шуңа күрә бәлки сессияларда уңгандыр, белмим аны, мен инде үземнең фикеремне генә дип уртаклаштым фикерем белән. Хак булса, менә бит шундый сүзләр бар. Дөньяны яратучы әйткән, sadaqagız benim lağnatimden saklar sizni degan. Lağnatimden qutqarır degan. Lağnat bilasizmi нәрсә ул? Татар телендә интернационалны укып карадыгызмы? Уян ләгънат ителгән ди. Вставай, проклятием заклейменный ди. Менә кемдер интернационалда ләгънатны искә төшереп җырлаган. Кемдер икенче бер мәгънәдә ләгънат дигән сүзне искә ала. Менә тормыш хәзер үзгәреп бара шулай. Siz инде сиздегез, мен сүзне сузам. Чөнки тамамласам яңа тема ачарга кирәк. 1 минут калды. Ачмасам яңа теманы бетерергә кирәк. Ну, ярый, менә сезгә матурлыкны күрсәтәм дә. Шундан тамам инде, канәгать булсагыз инде. Казьма Прутков әйткән бит, если у тебя есть фонтан, дай отдохнуть ему дигән. Җәмәгать. Бу бит койрыгы павлин. Какой павлин ди? Әйе. Койрыгы бит бу павлинның. Күрдегезме?